Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Һава торышы җылыта, димәк су басу куркынышы да бермә-бер орта, шәһәрдә нинди чаралар күрелә? Әлмәттә куркыныч түбәләрне ачыклыйлар. Коммуналь хезмәткәрләр кар һәм боз төшү ихтималы булган биналарга якын бармаска киңәш итәләр. Бер үзлексез карап була торган видео язма, шаһитлар карлы юл буйлап йөргән кыр кәҗәсен төшергәннәр. Су басулар булырмы, юкмы? Бу сорауны шәхси секторда яшәүчеләр бирә. Коткаручылар сүзләренчә, барысы да һава торышына бәйле. Ә хәзер борчылыр өчен сәбәпләр өстәлде. Көннәрнең җылытуы кышкы балык тотуны яратучыларга игътибар итәргә мәҗбүр итте. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре гомерләрен куркыныч астына куючыларны кисәтү максатыннан рейдка чыкты. Бу атнадан бузга чыгу тыелганлыктан коткаручылар маршрутында балыкчылар очрамады. Толщина льда Урыны белән бузның калынлыгы 70-80 сантиметрга җитә, ә менә Дала Зәе елгасында тулы буз капламы юк. Анда бузга чыгарга ярамый. Бузда балыкчылар булмаса да, коткаручылар китәргә ашыкмыйлар. Аларның яр буеннан ерактарак та юклыгына инанырга кирәк. Хәзер гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләрен язгы ташу мәсьәләсе күбрәк борчый. вот на сегодняшний день ситуация благополучно складывается. Кар эрү процессының әкрен баруы яхшы, кинәт җылытса, зур күләмдәге кар эри башлаячак һәм көтелмәгән нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Туры эфир вакытында район башлыгы су басу белән бәйле хәлгә аерым игътибар бирде. Хәзерге мәгълүматлар буенча кар катламының биеклеге уртача ярты метр тәшкил итә. Районның төп сулыкларында бузның калынлыгы 26-40 сантиметр, туфракның туңуы 10 сантиметр. Дает основание полагать, что в период прохождения половодья 2024 года Фаразлар буенча су басу вакытында суның иң югары дәрәҗәсе уртача күп еллык максималь су дәрәҗәсеннән ким дигәндә 30 сантиметрдан югарырак һәм 1 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Барысы да көнлек уртача температурага, туфракның туңу тирәнлегенә һәм яуган карның күләменә бәйле булачак. Яшь юитчылар юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә өндиләр. 20 мартта балалар һәм яшь үсмерләр иҗаты үзәгендә гаилә имин балачак өчен дип исемләнгән агит бригадаларының фестивале үтте. Чарада балалар гына түгел, аларның әти-әниләре дә катнашты. Дети, ваше будущее! Балалар үз чыгышларын куркынычсыз киләчәк темасына багышладылар. Шәһәр һәм район мәктәпләре командалары гаилә имин балачак өчен дип исемләнгән агит бригадалар фестивалендә катнаштылар. Аны гаилә елына багышладылар һәм номерларын балалар әти-әниләре белән бергә әзерләгәннәр. Каждый год что-то интересное находим. Бала юлның нәрсә икәнен аңлый башлагач ук ул җәяүлеләр үтүенең автомобильнең нәрсә икәнен аңларга тиеш. Бала кечкенәдән буларны белеп үсәргә тиеш. Мин шулай уйлыйм. Всегда смотреть во все стороны. Юл аша чыгыр алдыннан һәр якка да карарга кирәк. Машина юлны каплаган очракта да. Һәр команданың бурычы иҗади алымнар кулланып юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү темасына миниатюралар күрсәтү. Коллективлар кызыклы костюмнар, реквизитлар һәм чыгышлар әзерләде. Барлык командаларда килә алмады, берничәсе читтән торып катнашты. Жюри аларны катнашучылар белән бер рәттән бәяли. Нәтиҗәләр ясаганнан соң жюри җиңүчене игълан итә. Ул 23-нче номерлы менеджер мәктәбе. Активно репетировали, изучали правила дорожного. Без нык әзерләндек, юл хәрәкәте кагыйдәләрен, биюләр өйрәндек, барысын да бергә кушып сәхнәләштердек. Барысы да бәхетле, без беренче урын артыннан килдек. Без аны алачагыбызны белә идек, балалар да моңа ышандылар.
Мындай фестивальләр ел сайын үткәрелә. Максат законнарга буйсынучы юл хәрәкәте катнашучыларын тәрбияләү, шулай ук гаилә кыйммәтләрен саклау. Бик кызык булды. Әти-әниләр чыгыш ясауда актив катнаштылар. Өстәвенә юл хәрәкәте кагыйдәләрен дөрес тәкъдим итүдә исәпкә алынган. Әгәр дә ниндидер төгәлсезлекләр булса, әлбәттә штраф баллары каралды. Һәм гомуми балл түбәнрәк иде. Уважаемые участники дорожного движения. 2024 ел Россиядә гаилә елы дип игълан ителде. Гаилә бездә булган иң кыйммәтле нәрсә ул. Һәм без якыннарыбызның иминлеге турында кайгыртырга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне һәм җәяүлеләрне якыннарының тормышын һәм сәламәтлеген саклап калу өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә чакыра. Барыгызга да имин юллар телибез. Бу дата очраклы сайланмаган. Бу көнне юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесына 22 яшь тулды. Моннан тыш оештыручылар булып Мәгариф идарәсе, балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге җитәкчелеге, дәүләт автоинспекциясе, Бердәм Россия һәм беренчеләр хәрәкәте торалар. Бөгелмә районында карлы юл буйлап йөргән 40 кәҗәсен төшергәннәр. Аны Дим елгасының махсус саклана торган табигый территориясе тирәсендә күргәннәр. Яшь Себер 40 кәҗәсе төшерүчегә игътибар итми, ул ашау эзләп тирә-юньне күзәтеп йөри. Аңа куркыныч янамавын аңлагач, урман җәнлеге ятып ял итә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, буйлары зур булмавына карамастан, алар 10-15 метр озынлыкка сикерә ала. Март ахырына кадәр Әлмәт яңа автобуслар алырга мөмкин. Моны раслаучы документ Татарстан Республикасы Министрлар кабинеты сайтында пайда булды. Аның буенча Әлмәт Нефас маркалы 9 зур автобус алачак. Аларның гомуми бәясе 136 миллион сумнан артык. Финанс белән тәэмин итү чыганагы булып махсус казна кредитлары тора. Анда шулай ук тапшыру вакыты күрсәтелгән агымдагы елның 31 мартында. Әлмәттән тыш республиканың 11 шәһәрендә яңа транспорт чаралары алачак. Соңгы 2 елда Әлмәткә 45 троллейбус һәм автобус кайтарылган, шул исәптән шәһәр яны транспорты өчендә. Һәм район башлыгы җәмәгать транспорты берәмлекләренең санын тагын 1,5 тапкырга арттырырга ниятләүләре турында планнары белән уртаклашты. Ул бу хакта матбугат конференциясында сөйләде. Зәй районы хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә әзерлек бара. Техниканы ремонтлау тәмамланган. Хәзер белгечләр ремонтлау һәм агрегатлау белән мәшгуль. Апрель башында районда техниканы кабул итү узачак. Чыбыклы җитештерү комплексы механизаторы Шәйхнур Миңлекаев техниканың эшен тикшерә. Быел аның 30-нчы чәчү кампаниясе булачак. Авыл хуҗалыгында дистәләгән еллар дәвамында эшләгәнгә бөтен техниканы яттан белә. Барысы да яхшы эшләгәндә кәеф тә яхшы ди ул. Монда ук җитештерү базасында техниканы әзерләү эшләрен тракторчы Гыйлметдин Файрушин да тәмамлый. Аның сүзләренчә, кырга чыгуга барысы да әзер, чын язны көтәсе калды. Техниканы кабул итүгә әзерлек эшләре Зәй шикәре агрофирмасында да узды. Икенче атнаны Зәй һәм Востокта узачак. Быел яз көне Зәй районы басуларына туфракны эшкәртү өчен чәчү алдыннан өстәмә яңа барановаль агрегатлар һәм культиваторлар чыгачак. Баулы егете Марат Ильясов илебез президенты белән очрашты. Мин булдыра алам мөмкинлекләре шикле кешеләргә ярдәм итү автоном коммерцияле булмаган оешмасы җитәкчесе Россия президенты Владимир Путин белән очрашуга чакырылганнар арасында булды. Кремльдә Владимир Путин Россия президенты сайлауларында хуплаган ышанычлы затлар белән очрашты. Исегезгә төшерәбез, президентның ышанычлы кешеләре исемлегенә 544 исем кертелгән иде. Алар арасында сәяси һәм иҗтимагый эшлеклеләр, мәдәният, сәнгать һәм фән вәкилләре, спортчылар. Түбәдән кар төшүләр дәвам итә. 2 кеше чак кына зыян күрмичә калганнар. Әлеге мизгел видео күзәтү камерасына эләгә. Язмада 2 кешенең тротуар буйлап баруы һәм нәкъ менә шул вакытта өстән бозлы кар кисәкләре төшә. Видеодан күренгәнчә кешеләр зыян күрмәгән. Ә менә парковкадагы машинага бәхет елмаймый. Йорт түбәсеннән төшкән кар автомобильгә зур зыян китергән. Шулай ук безгә Маяковский урамындагы йортларның берсендә төшерелгән фотосурәт тә җибәрделәр. Монда шулай ук кар төшү сәбәпле машинага зыян килгән. Әлмәтнең 7 иҗтимагый киңлеген төзекләндерергә планлаштыралар. Проектларның берсе 2025 елда гамәлгә ашырыла.
2024 елда Әлмәттә яшәүчеләрнең тавыш бирүенә җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү буенча 7 проект чыгарылачак. Тәкъдим ителгән проектлар арасында шәһәр сусаклагычының 3нче чираты, Бигәш елгасы яр буе, район үзәк хастаханәсе янындагы территория, Алсу микрорайонындагы квартал эчендәге бульвар. Шулай ук геофизик урамындагы Немец паркы, Герцен урамының төньяк ягындагы җәяүлеләр зонасы һәм Түбән Мактамадагы Некрасов урамындагы бульвар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.